Күбрәк белгән саен яшәү кызыграк, дип яза Константин Паустовский. Һәм без моның белән килешәбез, чөнки барысын да белергә телим дигән сүзләрне, гадәттә, балалар әйтә. Яңа белем балалар өчен яңа тормыш ача. Ә балага анда үзен табарга, потенциалын ачырга ярдәм итү, өлкәннәрнең төп бурычы. Безнең программа бүген сәләт темасына багышланган. Бу, Белем дөньясы һәм мин, Альбина Асылгәрәева. Бүген сезгә уникаль мәктәп укучылары һәм аларның остазлары турында сөйләячәкбез. Белем китабы. Сигезенче сыйныф өчен дәреслек балада биолог талантын ачырга ничек ярдәм иткән? Алтын медальләр тимерчесе. Россиянең атказанган укытучысы үз самородокларын ничек таба? Академиянең база мәктәпләре. Бу статус Татарстанның биш мәктәбе өчен нәрсә бирәчәк? Уйнап уку. Талантлы балалар җәйләрен кайда үткәрәләр? Каникуллар кызган мәлдә, барлык балалар да ял иткән вакытта, кайбер укучылар халыкара ярышларда үз илләренең данын яклыйлар. Олимпиада казанышлары копилкасына беренче медальне Денис Лисицкий алып кайтты. Чаллы укучысы халыкара биологик олимпиадада көмеш медален яулады. Бу уңышка Денис күптән бара. Ул балачактан ук әйләнә-тирәне зур кызыксыну белән өйрәнә. Тик төп этәргечне ул биология буенча сигезенче сыйныф өчен язылган дәреслектән алган. Ул чакта Денис хәтта мәктәпкә дә йөрмәгән була. Аның уңышларында әти-әниләренең нинди өлеше бар һәм укытучысы аны үзе белән хезмәттәшлек итәргә ничек җәлеп иткәнне Нияз Рахман белде. Халыкара олимпиадалар остасы Денис Лисицкий Татарстанның мәгариф һәм фән министры белән очрашуга гаиләсе һәм яраткан укытучысы белән бергә Казан урамнары буйлап атлый. Чаллының 78 нче лицеенда белем алган егетне бүген бөтен дөнья белә. Венгриянең Сиде шәһәрендә узган 30 нчы биология фәне буенча халыкара олимпиададан көмеш медаль белән кайта ул. Денис Лисицкий укытучысы Гөлзира Сальникова, әтисе Роман белән әнисе Альбина Татарстанның мәгариф һәм фән министрлыгында кунакта. Рәфис Борханов яшь биологны үзе кабул итә. Лицей как особая форма подготовки таких вот ребят, умно, грамотных, талантливых, конечно, тоже себя, наверное, оправдывает. Биология фәне минем тормышның нигезенә әйләнде, ди Денис. Әти-әнисе дә балачактан ул аның кызыксынучан булуына игътибар итә. Укытучысы Гөлзирә Сальникова малайның сәләтен бишенче сыйныфта ук күреп ала. Это был первый урок у нас биологии. Бу аның беренче биология дәресе иде һәм ул бернәрсәдән курыкмыйча процесска шундук башы белән чумды. Мин аңладым, бу минем укучым. Это очень красивая и занимательная наука. Бу бик кызыклы һәм мавыктыргыч фән, ул үз эченә төрле фәннәрне туплый. Әйтик, математика, физика, химия. Химия. Бүген олимпиадаларда катнашучыларга республикада игътибар шактый көчле. Районнарда да күп эш эшләнә. Ә инде менә безнең республика тарафында республиканың олимпиада үзәге бар. Анда инде безнең махсус специалистлар, укытучылар һәм инде менә бу олимпиадаларга әзерләнүне оештыручылар, алар инде махсус шуның белән шөгыльләнәләр һәм инде моның өчен бөтен шартлар каралган республика тарафыннан. Безнең президентыбыз инде аңа бик күп материаль яктан да ярдәм ясады. Ә инде Денис бүген әти-әнисенең чын горурлыгы, улларының биология белән кызыксынуы шундый халыкара мәйданга алып чыгар дип уйламадык, диләр. Я сам энергетик и думал, что у меня и сын пойдет. Мин белемем буенча энергетик, улым да әлеге юнәлеш буенча барыр дип уйлаган идем. Сәләте шушы өлкәдә ачылгач, нишләтәсең? Без бик шат. В семье мы старались поддерживать его, поддерживали и Без гаиләдә аңа һәрвакытта ярдәм итәргә тырыштык. Әлбәттә, төрле чаклар булды. Стресс вакытларын гына алыйк. Һәрчак янәшәсендә булырга тырыштык. Тормышта мин гади егет, ди Денис. Дуслар белән очрашам, ял итәм, күңел ачам. Ботаник түгел, ди. Әлбәттә, мондый уңыш аңа югары уку йортын сайлаганда бөтен ишекләрне ача. Я подал документы на биологический факультет МГУ, но нам Мин документларымны МГУның биология факультетына тапшырдым. Әлегә рәсми исемлеккә теркәлмәгән, шулай да кабул ителдегез дигән хәбәр бирделәр. Киләчәктә фәнни тикшерүләр белән шөгыльләнергә уйлыйм. Тик кайсы лабораториядә эшләячәгем билгесез. Кайда чакырсалар, шунда барам. Минем әле сайларга алты елым бар. Денис киләчәктә яңа ачышлар турында хыяллана, үзенә яңа максатлар куя. Кем белә, бәлки егетнең чыннан да биология өлкәсендә дөньякүләм танылуга ирешер, ә аның исеме икенче бер танылган татарстанлы химик Менделеев белән бер рәткә басар. Икенче һәм бик зур җиңү Казан лицейчысында. Лобачевский исемендәге лицей укучысы Илдар Гайнуллин информатика буенча халыкара олимпиадада җиңүче булды. Дөнья рейтингында иң яхшы программист укучылар арасында ул икенче, шулай да алтын медаль аның остазын бер дә гаҗәпләндермәде. Информатика укытучысы Сергей Михайлинны легенда дип атарга була. Аның укучылары Россиягә өч тапкыр алтын медаль алып кайттылар, ә башка ярышлардагы җиңүләрне санап бетерерлек түгел. Россиянең атказанган укытучысы белән Камилә Насибуллина сөйләште һәм мондый тренер белән без теләсә нинди олимпиадада, хәтта спорт олимпиадасында да җиңә алабыз дигән нәтиҗә ясады. Киләчәккә илтә торган юллар. Илдарны Бакудан әйләнеп кайтуын күпме кеше зарыгып көтте. Яшь чемпионны поезддан төшүгә үк журналистлар чолгап алды. Аны котларга Татарстанның мәгариф министры Рәфис Борһанов, лицей директоры, укытучысы һәм әти-әнисе килгәннәр. Ну, мне, конечно, было трудно. Все 10 часов Олимпиады. Олимпиада катлаулы иде. Мин бирелгән 10 сәгатьне дә мәсьәләләрне чишүгә багышладым. Бик арыдым, хәзер җиңелрәк. Үз халәтемә кайтам. Илдар үзе җиңүнең серләре юк һәм була да алмый ди. Чөнки уңышка ирешү өчен бик күп эшләргә, укырга, моның белән яшәргә кирәк ди. Илдар абсолют чемпион булырга тели. Ул инде яңа ярышларга, олимпиадаларга әзерләнә. Ул объектив рәвештә дөньяда программист укучылар арасында иң яхшыларның берсе булуга карамастан, ирешкәннәрдә тукталып калмаска, киләсе елда беренче булырга дигән максат куйган. Я занимаюсь седьмого класса, то есть я занимаюсь 4 года олимпиадами. Мин моның белән 7 сыйныфтан бирле шөгыльләнәм. Инде 4 еллар тирәсе. Олимпиадалардан кала күнекмә уеннар да үтә. Алар Татарстанда гына түгел, Россиянең башка өлкәләрендә дә оештырыла. Кыскасы, уку елы халыкара олимпиадага әзерләнү эшләре белән узды. Илдарның информатикага сәләтен ачырга ярдәм иткән укытучы Сергей Михайлин үзен балаларының тренеры дип йөртә. Чөнки олимпиадалар ул интеллектуаль спорт ди. Он очень целеустремленный. Он себе поставил цель. Ул бик максатчан, җиңүләренә карамастан алга бара. Ул бик тырыш, мөстәкыйль. Башкалар ял иткәндә Илдар эш белән мәшгуль. Сергей Михайлинга 2019 елда Россия Президенты указы белән мәгариф өлкәсендәге казанышлары өчен Россиянең атказанган укытучысы исеме бирелде. Шулай ук аның мактаулы исемнәре копилкасында Татарстанның халык укытучысы һәм Татарстанның атказанган укытучысы исеме бар. Сергей Михайлинның гомуми педагогик стажы 41 ел. Безнең балалар профессиональ спортчылар кебек, алынган эшләрен җиренә җиткереп башкара. Алар барысы да медаль алырга омтыла. Йөзләгән балалар арасында алтын бөртекләрне күрә белү тәҗрибә генә түгел, талант та. Сергей Михайлин бөтен тормышын балалар укытуга багышлаган. Хәтта чемпионнар әзерләүдән кала нәрсә белән шөгыльләнәсез дигән сорауга буш вакытымда тулаем балаларны олимпиадаларга әзерләү белән бәйле дип сөйли. Я им всегда говорю, дети... Мин аларга һәрчак балалар тормышта мөһим һәм мөһим булмаган әйберләр бар. Аларны дөрес итеп аера белергә кирәк дип исләренә төшереп торам. Гадәттә алар минем киңәшемә колак сала. Шунысы кызык, Сергей Михайлин бала чакта укытучы булам дип уйламаган да. Ул астроном булырга ниятләгән. Хәтта шул юнәлеш буенча укырга кергән. Ләкин бер елдан соң аның күңеленә йолдызлар ятмавын аңлый. Мөгаен, геннар тарткандыр. Сергей Михайлинның әнисе укытучы. Илдарның күренекле җиңүе хезмәт сөючәнлеккә тапкырланган талант нәтиҗәсе һәм әти-әниләрнең, педагогларның аның үсешенә зур өлеш кертү. Ә компьютер даһие үстерү өчен шартлар тудыру укытучы эше. Һәм менә монда Сергей Михайлинга тиңнәр юк, ди лицей директоры Елена Скобельцина. Конечно, то, что он второй в мире в чемпионате по программированию, это заслуга. Программирование буенча дөнья чемпионатында икенче булуда Илдарның үз тырышлыгы зур. Һәм әлбәттә аның гаиләсе, тренеры, лицей укытучыларының өлеше бар. Без аның барлык омтылышларын яклап, рухландырып торабыз. Генийлар үстерү өчен аерым бер атмосфера тудырырга тырышабыз. В стране и стараемся создать все условия, в которых может рождаться гений. Россия Фәннәр академиясенең 110 база мәктәпләре ил буенча 32 төбәктә эшли башларга тиеш. Татарстанның 5 мәктәбе бу статусны алды инде һәм 1 сентябрьдән анда яңа стандартлар буенча уку башланачак. Академия бу мәктәпләрне үзе сайлады. Критерийлар укучыларның югары казанышлары, профильле укыту, кадрлар потенциалы. Боларның барысы да Чаллы шәһәренең 26 гимназиясендә бар. Бу статус укучыларга нәрсә бирә? Бу хакта безнең сюжетта. Чаллы гимназиясе Россия Фәннәр академиясенең база мәктәпләре исемлегенә керде. 26 номерлы гимназия бу исемлеккә кертелгән шәһәрнең бердәнбер мәктәбе булып тора. Если в двух словах сказать о проекте базовой школы РАН, РАН база мәктәпләре турында кыскача әйткәндә, төп максатыбыз яшь галимнәрне әзерләү. Барлык программалар да Россия фәне киләчәгендә данлы тикшерүчеләр, фикер ияләре тудыру нияте белән төзелгән. Проект сәләтле балаларны эзләп табып, аларга фән һәм югары технологияләр өлкәсендә уңышлы карьера төзергә ярдәм итәргә мөмкинлек бирә. Шуны билгеләп үтергә кирәк, балалар мәктәптә укыганда ук инде үз киләчәген төгәл күзаллыйлар. Мне очень нравится заниматься научно-исследовательской деятельностью. И... Миңа фәнни тикшерү эше белән шөгыльләнү ошый. Киләчәгемне лабораторияләрдә күзаллыйм. Россия Фәннәр академиясенең база мәктәпләре исемлегенә кергән барлык мәктәпләр дә югары белем бирү нәтиҗәләренә ия. В школе занимаюсь в основном э, школьной деятельностью. Мин мәктәп тормышында актив, төрле олимпиадаларда, чараларда катнашам. Тормышымны химия, физика фәннәре белән бәйләргә ниятлим. Укытучылар, алар биргән белем ярдәмендә илнең теләсә кайсы югары уку йортына керү мөмкинлеге бар. Исемлеккә Татарстан Республикасыннан барлыгы 5 алдынгы мәктәп керде. Чаллыдан тыш анда Казанның 4 уку йорты да бар. Әйткәнебезчә, кайбер балалар өчен каникуллар ял түгел, ә интенсив уку вакыты. Әмма укуны да уйнап һәм күңелле итеп үткәрергә була. Өстәвенә яңа дуслар да табыла. Ел саен Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы җитәкчелегендә Дуслык профиль сменасы төрле төбәкләрдә яшәүче сәләтле, олимпиадаларда җиңгән балалар ялы оештырыла. Сәләтле укучылар буш вакытларын ничек үткәрәләр? Без Дуслыкка барып, чын талантларның ничек укый һәм ял иткәннәрен карап кайттык. Барабыз, борылабыз. Аска, өскә, аска, өскә. Татарстанда милли сәясәткә зур әһәмият бирелә. Башка милләт кешеләренә хөрмәт тәрбияләү, туган телне өйрәнү һәм саклауга юнәлтелгән күп чаралар оештырыла. Шуларның берсе, балалар өчен төбәкара күп милләтле лагерь сменалары оештыру. Быел исә балалар Рәсәйнең 26 төбәгеннән җыелганнар. Алар арасында Омск, Свердловск, Чиләбе, Коми төбәкләре һәм 29 бала Казахстаннан килгәннәр. Барлыгы 175 укучы. Башка лагерьлардан аермалы буларак, монда төрле э, ял итү, төрле чараларда катнашу процессы белән уку процессы да бара. Балаларга бик тә бик тә ошый, алар уен формасында дәресләргә йөриләр. Укулар монда күңел ачу белән бергә уза. Балаларның көн тәртибе иртәдән кичкә кадәр язылган. Дәресләр төрле юнәлештә алып барыла. Тел, музыка, бию дәресләре, спорт чаралары, ярышлар уздырыла, остаханәләр эшли. Смена безнең һәр көнне бик кызыклы һәм файдалы уза. Э, һәр көнне берәр кызыклы чара оештыралар. Үзебезнең барлык сәләтләребезне күрсәтергә мөмкинлек бар. Лагерьны чын мәгънәсендә лингвистик дип әйтергә була. Балалар биредә өч телне өйрәнәләр: татар, рус, инглиз телләрен. Шәхсән инглиз телен балаларга тел йөртүче Египеттан килгән педагог өйрәтә. Шуңа күрә дә балалар ул дәрескә аеруча кызыксыну белән баралар. It's very great experience. I teach them English and they teach me Бу Russian. минем өчен бик зур тәҗрибә. Мин балаларны инглиз теленә, алар мине рус теленә өйрәтә. Шул рәвешле без тәҗрибә белән уртаклашабыз. Көн саен мин 10 рус сүзен ятлыйм, һәм мин моңа бик шат. Балалар өчен 18 көн күз ачып йомганчы үтеп тә киткән. Хәер, мондый педагогик состав, тәҗрибәле әйдаманнар кызыклы программа белән башкача була да алмый. Без Ставропольдән беренче тапкыры 7 бала белән килдек. Поездда 2 тәүлек без бардык. Э, лагерьда без татар җырларын өйрәндек и биедек. Миңа лагерьга бик ошады. Җәйге ялларында лагерьга укып уздырганга үкенмим. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, дуслар, барчагызны да күңел, чын күңелдән сәламлибез. Смена ахырында балалар әйдаманнар белән төрле халык биюләрен, җырларын башкардылар. Уен коралларында да уйнау осталыкларында ярыштылар. Хәтта театраль күренешләр дә күрсәттеләр. Гомумән, балалар яңа уку елы буена җитәрлек җылы хатирәләр алып киттеләр, ә иң мөһиме, яңа кызыклы танышулар. Һичшиксез Татарстан горурлана ала. Без олимпиадаларда җиңүләр саны буенча Россиядә өченче урында торабыз. Башка өлкәләрдә дә талантлар күп. Мәсәлән, аларның кайберләре бу көннәрдә Казанда уза торган WorldSkills Бөтендөнья чемпионатында Россия данын яклый. Сез аларны карарга ярышларга барыгыз һәм балаларыгызны да алып килегез. Бу гаять зур вакыйга. Аның турында без киләсе программада җентекләп сөйләячәкбез. Безнең белән белем дөньясындагы иң кызык яңалыклар белән уртаклашырга онытмагыз. Безнең социаль челтәрләрдәге сәхифәләр экранда күрсәтелгән. Программаны бөек Альберт Эйнштейн сүзләре белән тәмамлыйсы килә. Кешегә һәрвакыт аның талантына бәйле эш белән шөгыльләнергә ошый. Барысы да сезнең кулда. Киләсе очрашуларга кадәр.